Макс Ойл хуҗалыгы кырында 3 комбайн эшли. 83 гектар мәйданнан аларга ИК-66 сортлы язгы бодайны суктырырга кирәк. Уртача уңыш күләме гектарыннан 35,3 центнер. Барлыгы хуҗалыкның 800 гектарлык бертекле культуралары бар. Бүгінгі күндә 21 гектар жер мәйданы җыеп алдык. Уртача уңыш 35,3 центнер чыкты. Калган җирләрендә шулай чыгар дип үмитләбез. Безнең икенче участокта моңа караганда тагы да әйбәтрәк әле. Аннан тагы да күбрәк уңыш көтәбез. Урып җыю компаниясе белән Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов та танышты. Татар казысы авылы янындагы кырда ул хуҗалык җитәкчеләре һәм авыл җирлеге башлыклары белән очрашты. Район аграрияләре әйтүенчә, 2019 елда бертеклеләр буенча урып җыю мәйданы 28 мең гектар тәшкил итә. Плановая уборочная площадь по зерновым по 2019 году у нас составляет 28 тысяч гектаров земель. На сегодняшний день убрано 49% от этой площади. Намолочено более 33 тысяч тонн зерна при средней урожайности 24,5 центнера с гектара. Ежедневно на полях района работают 53 единицы зерноуборочных комбайнов. Соответственно, и погода последние дни нас поддерживает, поэтому стараемся оперативно убрать зерновой клей. Очрашу барышында хуҗалык җитәкчеләре сорауларын бирә алды. Барысында ашлык бәясе борчыды. Ориентир держите на пшеницу 4 класса и 5 класса 10 рублей на пшеницу. Ячмень около 9 рублей примерно. Рожь 9 рублей примерно. Вот в моих расчетах такие мысли. Шулай ук министр хуҗалыклардан арпаның уңыш күләме һәм техник культураларының хәлен сораштырды. Бертеклеләрне урып бетерүгә район аграрияләре техник культураларга керешергә исәпли. Марат Әхмәтов уңайлы һава торышын файдаланып калырга киңәш бирде. Көнне файдаланып калыгыз, җегетләр.